фестиваль бәйгегә багышланган матбугат конференциясенә җыелдык. Һәм мин кунакларыбызны тәкъдим итәм. Натфуллин Дамир Данилулы, Татарстан Республикасы мәдәният министры урынбасары, Фәтхетдинов Салават Заки улы, Татарстанның халык, Россиянең атказанган артисты, Авзалова Зульфия Гомар кызы, Әлфия Авзалова исемендәге фонд президенты, Хамитов Айрат Ринат улы, Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамблінің сәнгать җитәкчесе. Безнең матбугат конференциясе рус һәм татар телләрендә бара. Дамир Данилович, беренче сорауны сезгә бирик инде. Менә бу халыкара фестиваль нинди максаттан оештырылды? Шул хакта сөйләп китсәгез иде. Хәерле көн, хөрмәтле конференциядә катнашучылар. Әлбәттә, безнең бүген җыелу сәбәбе ул икенче халыкара Әлфия Авзалова исемендәге фестивален уздыру һәм аңа багышланган да. Дөрестән дә безнең өчен ул зур горурлык. Без беренче фестивальне Аллага шөкер итеп уздырдык. Хәзер инде менә икенче фестивальгә әзерләнәбез. 21-22 октябрьдә сайлау көннәре һәм 23 октябрьдә булачак гала-концерт. Уважаемые участники пресс-конференции, с большой удовольствием, с большой честью объявляю, что в этом году, несмотря ни на что или вопреки всему, мы проводим второй международный фестиваль Әлфии Авзаловой. Конечно, здесь большая помощь, в первую очередь, благодарность нашему президенту, то, что в этом году, в год родных языков и народного единства, практически все мероприятия, которые у нас запланированы, они проводятся, конечно, по условиям всех требований. И, конечно же, фестиваль Әлфии Авзаловой занимает в этой плеяде, в этом количестве мероприятий особое место. Не зря большое значение придается этому как руководству республики, так и организаторам. Салават Закиевич, непосредственно вам огромная благодарность, Зульфия Гумаровна, вам. Если бы, я думаю, не вы, если бы не ваша инициативность, ваше вот это старание и служение тому делу, которое вы любите, провести было бы, наверное, его не так легко. Конечно, рассказывать о вкладе Әлфии Авзаловой, я думаю, даже не стоит, потому что бесспорно и одна из наших основных обязанностей государства и общества помнить тех людей, проводить мероприятия по увековечению их памяти, которые действительно внесли большой вклад, но для нас это еще более важно, для нашего подрастающего поколения, потому что сохранить вот эту вот связь традиций в современном мире, ее не так-то просто, вот именно благодаря тому, когда мы учим наших детей, прививаем им, показываем примеры истинного и искреннего служения татарской культуре, татарской музыке. Я думаю, только вот в этом наше будущее культуры, не потерять вот эту связь и нить, которая складывается десятилетиями и столетиями. Поэтому причастность к фестивалю, его интерес мы видим как и у нас в Татарстане, так и в регионах Российской Федерации. Я думаю, об этом сейчас еще раз подробнее расскажут. Поэтому с вашей помощью прошу придать этому мероприятию особый статус. Без вас это никак. Без вас это сложно сделать. Поэтому все вместе бергәләшеп диярлек бу чараны уздырырга безгә язсын. Бик зур рәхмәт. Рахмат. Салават Закиевич, әйтеп китсәгез иде, менә бу фестивальнең Әлфия Авзалованың исемен мәңгеләштерүдәге менә әһәмияте хакында. Хәерле көн барыгызга, исәнмесез. Аның әһәмияте турында инде әйтәсе юк. Ул Әлфия апа белән бөтен мин булай дип әйтәм һәр вакытта. Без инде Безнеңчә без Әлфия апа һәм Илһам абый чорында яшәгән кешеләр, без инде шуның белән үзебезнең тарихка кертә алмасак та, без менә шушы ике шәхес дәврендә яшәдек дип әйтергә хакыбыз бар хәт. Шуңа күрә мин җырыңа түгел, мин аны үземдә яраттым, гомер буенча әллә яратам. Бу инде бу белмим бу нинди мәхәббәттер, әйтә торган түгел. Шуңа күрә бар Әлфия апа, Илһам абый һәм башкалар. Шуңа күрә башкалар үпкәләмәсеннәр. Без
Барыбызда башкалар списогына кире торган кешеләр. Бу начар список түгел, Аллага шөкер, әйбәт список. Но олы кешене кеше итәргә өйрәнмичә, инде үсеш әлбәттә булмаячак. Сәнгатьтә дә, гади тормышта да, шуңа күрә менә үзебезнең даһиләребезне, сәнгать өлкәсендәге даһиләребезнең исемен мәңгеләштерсәк, әлбәттә инде хөкүмәт тарафыннан да бик зур игътибар булырга тиеш. Ул халык яратуы гына ул, әле халык ул гомер буе ярата. Ләкин исемне мәңгеләштерү һәм башка этик чараларда дәүләти ярдәм кирәк. Әле без 2 тапкыр эшләйбез. Әлдә дөресен әйткән вакытта әлдә формасын уйлап бетереп булмады әле. Чөнки Әлфия апа гади кеше түгел. Аны шуңа күрә бәлки 3нче фестивальдә 3нче рәктөрле булыр. Шуңа күрә әле формасын эзлибез. Бу очрашуда без моннан алда очраштык, сөйләштек. Алла бирсә инде шул әйтик инде лауреатлар исемен 2нче формада үткәрәчәкбез. 1нче, 2нче, 3нче дигән номер сукмаячакбыз. Әгәр дә һәм список узын булмаячак, Алла бирсә, шәк кына шул бәзрәк кенә борчылу инде, менә шул әпәт, шул былтырга А дигән сымак, шул QR-кодлар белән, шул бу әйтик инде бу начар ширләр белән әзрәк кенә инде бәйрәмнең бер пешмәге бераз китлегәнрәк булыр инде әзрәк кенә. Чөнки зал тутырып тамашачы алкышламагач, ул әзрәк кенә шәк кенә күңелсезрәк булыр. Ләкин без аны аңларбыз, халыкта аңлар, чөнки ил башына килгән кайга. Барыгыз да актив катнашыгыз, Әлфия апа турында күбрәк языгыз, әйтегез, үзегез дә килегез, чөнки бу дәүләти чара булырга тиеш дип уйлыйм мин. Зур рәхмәт. Рахмат. Айрат Ринатович, бу кичәнең режиссеры буларак әйтеп китсәгез иде, үткәрү үзенчәлекләре хакында. Минем өчен бик тә куәтле һәм мин бик бәхетле. Ни димәктән Әлфия апа үзенең иҗатын Җырхан бию ансамблендә башлап җибәрә. 2 елдан ул ансамбльдә эшли. Һәм инде ветеран буларак минем өчен ул дәрәҗәле эш. Шуңа күрә Алла бирсә, менә яшьләрне 20-21 сайлап, карап, талантлыларын бөтенесен дә сәхнәгә бастырып, үткәрсәк, матур итеп бизәсәк, шуңа күрә әкренләп Әлфия Абзаловның исемен тагын бик дөньяга күрсәтеп, һәм яшьләребезнең киләчәген табып, бу фестиваль бит әле конкурс үтте дә шуның белән битте дигән сүз түгел. Бит әле тагын да алга барачак, алар белән эшләячәк, без мастер-класслар, һәм инде үзенең ничек итеп сәхнәдә тотарга, ничек итеп киенергә, җырлар сөйләргә, шуңа күрә бөтенесе дә булачак. Ышанып калам, матур итеп узар дип, шуңа күрә бик зур рәхмәт. Огромное спасибо, то, что этот конкурс есть. Для меня большая честь, то, что, будучи Әлфия Абзалова, у нас начинал свой творческий путь в государственном ансамбле песни и танца. Поэтому для меня большая честь быть режиссером этого проекта. И думаю, то, что тех звездочек со всего мира, которые приедут к нам, в Республику Татарстан, на фестиваль Абзаловой, я думаю, это очень значимо и будет, найдем тех звездочек, которые будут достойно представлять нашу национальную культуру во всем мире и будет носить участникам фестиваля Әлфия Абзаловой. Спасибо огромное. Әлфия Гомер, сезнең әйтеп китсәгез иде, сезнең минем белүемчә фестивальне оештыручыларга әйтер сүзләрегез бар, һәм моны җырчылар ничек кабул итә, шул хакта да әйтсәгез иде монда катнашучы. Хәерле көн, кадерле дуслар. Добрый день, дорогие журналисты, дорогие друзья. В первую очередь я хочу сказать огромное спасибо людям, которые сегодня собрались
Министерству культуры, ансамблю песни танца, Салават Закичу, что нашли время для того, чтобы вместе провести, при том, что сейчас действительно очень тяжелое положение, не только в республике, но и в России в целом, и во всем мире. Спасибо за то, что мы сегодня собрались. Хочу сказать, что в этом году, конечно же, не буду повторяться, действительно сложное положение, но тем не менее слово «международный фестиваль», второй международный фестиваль, он действительно будет иметь свою силу. Почему? Потому что мы для иностранцев в этом году сделали онлайн-конкурс. То есть мы всех обязательно посмотрим. Они сейчас присылают нам свои песни, танцы, и мы их всех посмотрим. И, то есть у нас будут участники из США, Канады, Куба, из Болгарии. А вот из Узбекистана приедет все-таки девочка, татарочка, она хочет выступить. То есть рискнула, вот, она приезжает. Я хочу сказать, что слово «международность» мы все-таки сохраняем, это в первую очередь. Вторую очередь хочу сказать, наша основная задача нашего фестиваля и нашего фонда – это для того, чтобы, повторюсь, наверное, уже Дамир Данилович правильно сказал, для того, чтобы сохранить традиции, наши татарские традиции, чтобы передать молодежи, чтобы они перепевали, чтобы они сочиняли, чтобы они действительно старались развивать именно наше татарское вокальное искусство, танцевальное искусство и передавали это своим детям, внукам и так далее. Также хочу поблагодарить всех наших, прежде всего, конечно, нашего президента Рустама Нургалиевича, который как говорится, при его поддержке мы проводим этот второй международный фестиваль. Первый также под его патронажем провели фестиваль. Минтимир Шариповичу, Фонду поддержки культуры Республики Татарстан при президенте, мэрии города, ансамблю песни, танцы, Минкульту. Всем огромное спасибо за эту поддержку. Я надеюсь, что второй международный фестиваль состоится хорошо, удачно, и наши коллеги сделают все, чтобы это было незабываемо, и чтобы не просто прошел фестиваль, а дальше развивали этих ребят, этих молодых талантов, развивали именно в нужном русле, чтобы наши победители участвовали дальше, работали, получали имена, получали признательность нашей публики. Спасибо. Рахмат, Зульфия ханым, гала концертынан қашан өтешегенде айтып кеттіңіз? 23 октябрьда пирамида бинасында болашақ 18 сағат 30 минутта болашақ біздің гала концертіміз. Бүтінігізді күтеміз, келіңіз. Рахмет. Рахмат, сұрауларыңызға көшіп. Әйе. Концертқа кіру QR-код арнайы тәртіптерінің бәйнелеріне сөйлесеңіз, неше процент Шунда барғаш күз көрейін де, күз көрі, шунда барғаш күз көрі. Ол бірінші экспериментальный шунда болашақ енді. Нәрсе болып бітесін, шунда ана көреміз енді. Соңғы яңалықтарға бәйлі етіп айтам, қазір уақытта 50%-лық зал тутыру ризалық берілі 50%. Әгәр дә бүтін қатнашқан кішілерінің, коллективларының да, келеші кішілерінің QR-кодлары ләки сертификат қолында болса, шул вақытта 70%-қа бұлырға мүмкін. В соответствии с действующим последним постановлением, заполняемый зал допускается до 50%. В случае, если на 100% будут иметь QR-коды коллектив и участники, те, кто приходит, тогда до 70%. Если на 50% нет.
А зрители как могут алар Просто... Телефон. Yok, тамашачылар алар бит мәсәлән кеше билет сатып алган, анын QR-коды булырга тиешме, әллә QR-коды булмаса аны кертмиләрме менә шу? Будут на входах стоять считыватели QR-кодов. Тех, у кого нет, будут, я так понимаю, возвращаться все-таки билеты. Сейчас вот этот механизм отрабатывается. И документ, паспорт или водительское удостоверение. Да, потому что обязательно, если мы посмотрим QR-код, он должен соответствовать хозяину. Ну, то есть нужно документ, подтверждающий личность. Это 70%, это если у артистов нельзя говорить. Да. Микрофон. Если вакцинированы все там артисты, да. рабочие сцены там и так далее, а к зрителям это не относится? Нет. Ну, зрители без QR-кодов не будут пускать, как вы сказали. Да. Гадел Ахмеджанов, Татар-Информ, менә әйтеп киттегез, төбәкләрне, чит илләрне барлыгы ничә кеше катнаша, узган елны күпме катнашкан иде. Менә хәзер бит иннан соң сорауларны бирим инде. Сайлап алу туры була бит әлеме? Аларны кем бәяләячәк анда? Сез шетелдән килгән, шетел кешеләре турында сорыйсыз. Катнашучылар саны гомуми, ничә барлыгынча кеше катнашаймы? Узган елны ничә кеше катнашкан иде? Прогресс күзәтеләме? Киресенчә ковид белән бәйле рәвештә катнашучылар саны кимегәнме менә шулар турында? Аңладым. Рәхмәт. Беләсезме, былтыр безнең 500-дән артык заявка иде. Быел әз генә хәзер әйтәм 370 заявка бүгенге көндә. Шуңа күрә күбесе онлайнга күчердек. Күбесенең юк QR-кодлары. Әле бит хәзер генә чыкты. Шундый постановление дигән әйбер. Шуңа күрә безгә бик авыр инде. Менә шулай дип уйлыйм. Чит илләр инде бөтенсе онлайн җибәрә. Шуларны карыйбыз бөтенсен. Сайлап алу этабында бәя бирү. Аны бит инде жюрилар сайлап алачактыр. Обязательно. Кемнәр катнаша? Бөтенебез менә Саваз Закич безнең председатель жюри, җырчылардан Филус Кагиров, Алина Шеребҗанова, хәзер әйтәм Фердинанд Саляхов, уныттым инде. Биючеләрдән Хаметова, Ирина Сабитова, сөйләүчеләрдән Рәшит Сабиров, Гүзәл Мустафина. Менә алар сайлыйлар. Аннан соң фестивальне үткәрү ул сүздә юк инде зур әйбер име Әлфия апа турында бигрәк тә. Ләкин аны бит әле үткәрдең дә шуның белән бетте түгел. Фестивальдә җиңгән кешеләргә ниндидер киләчәккә юл да ачырга кирәк. Аның бит шундый зур исеме була. Менә Әлфия апа Авзалова исемендәге икенче халыкара фестивальдә җиңгән кеше, аның бит исеме бар. Әгәр дә аның исеме була торып киләчәге булмаса, бу фестиваль өчен маtur күренеш булмый. Киләчәктә менә шушы кешеләр белән шөгыльләнәчәксезме сез? Аларны башка фестивальләрдә катнашырга этәрүеме? Төрле безнең Татарстандагы дәүләт тарафыннан үткәрелгән бәйрәмнәрдә булсын, ул әйтгәндә киләсе елга республика көнендә менә шушындый чараларда катнашырга этәргеч булачакмы аларга? Гафу итегез, русча әйтсәм буламы? Бик җиңелрәк, гафу итегез. Что касается первого международного фестиваля, после первого международного фестиваля наш гран-призер стал заслуженным артистом Республики Татарстан. Я думаю, что это тоже работа фестиваля. Затем тот, кто занял первые места, в основном лауреаты наши, например, Алмаз Хусаинов, он работает в государственном нашем камерном хоре и часто принимает на очень больших площадках, принимает участие. Также позапрошлом уже теперь, в 2019 году, в августе, победители, например, у нас были Айгуль Киямова, Раиль Ганеев и еще другие участники победители нашего конкурса, ездили на фестиваль, конкурс в Лос-Анджелес,
это было в августе 2019 года, все победители, мы поехали и заняли там почетные лидирующие места. Прежде всего, это были танцоры, они заняли первое место. Там участвовало из 38 стран. Россию представляла наша республика. Вот. И мы заняли первое место по танцам. По вокалу мы заняли также лидирующие места, но там они разделились на несколько стран. Так что и наши победители стараются, вернее, мы как фонд стараемся их продвигать, с ними заниматься, не теряем связи, записываем какие-то, ну, то есть участвуем в их жизни. Рахмет. Бұл сұрауына Салават Закиев сізге де бересіз келген, міне бұл фестивальде жеңушілер бұл башқа жыр бәйгелері білен қарағанда міне нешік жыршылар өзлері бейәлі мұнда қатнашуыны, мұнда жеңуіне? Біріншіден, мен өз жігітінің сұрауында бір жауабысын, нәрсе ішлете аласыз ұл кішілерін деген сұрау бұл енді. Аның язмышы нешек болады деп. Аның язмышы аның қолында. Все карты в руки. Он стал победителем фестиваля «Альфия» в зале. Дальше, если ол өзіңізге бара алмайға, аны еттеп түрте көртінің пайдасы жоқ. Аңа дұрыс бәя берілген, аңа есім берілген, бұл флаг в руки деп етегенде. Шынында бір ол яғы бар. Ол тегі, аның, как правило, шап жерсі болса, ол өзегіне бірінші алмай. Кімдер еттеп түрте көртігі бір кіші. Андайлар да бар. Бар енді өзіне өзі шаңған күшлі, рухлы кішілер бар. Мына бұл сұрауға жауап етіп, біріншіден яшылар болса, әйтегенде 18, 19, 20 яшылық оқырға кіртірге тақдим етіп қоры біздің. Әгерде аның, если у нее направление математическое, аны или спортивный, аны жырға тартып болмайды. Жырлы, қойсы бірісі, жырлы да өз үшін башқа сөйлеген профессиясында әшлей, ләкин ол жырында ұнтмай. Әгерде фақат жырғағына әйләніп болса, мен артист болам, өмірімді шошы сахнаға берен дейсе, енді аң тілегі болса, әлбәтті ердам етерге, дұрыс еттігіз, бүтін бәйрәмдерге де бүтін әлеге алмайлар. Әр бәйрәмнің өз қожасы бар. Бұнда бүлінәсе бүлінген енді. Нешіктер ярдам етерге. Бұл шап жырлы бір қатынасын, тағын бір тақпыр қалақтығынасын деген андай, әлбәтті андығын әшті ше аларыз. Ғылмен өз қолында. Бүтінсе өз қолында. Ярдамға мұқтаж болса енді, біз бір сешли ансамбльде, бір сешли камерныйда, бірсідей olmadı. Аларыны шап бұлса, аларының артыларынан сұра бейтсің енді. Аның болмағаны сенің аттан өрей. Болғаны ортынан өрей керек. Шындай бір бар әрістер тұрмышында. Рахмет. Соңғылар бұса қабар беріңіз. Фестивальның пресс-релизында енді әлігі фестиваль Әлфия апаның исемін мәңгіләштіру мақсатына, бұл мақсатларының бірсін дейме мақсатына өткәрілі дейілген. Дұрысың әйткенде Әлфия апаның исемін аның мәңгіләштіріп тұрға керекті ол өлеңде 1000 ел алға мәңгіләштірілген, нәшалай қойылған, аны бір кішісілік кеті алмай. Меңа қалса, мұнда бұл бірінші мақсат бұл. Барайын да аны алып болмай біріншік дәйме. Ләкин менә мен ничек шулай уйлап отырдым да, бұл Әлфия апаның сәнгатен, ижатын дәвам итүчеләрне табу мақсаты минем күз алдыма килде. Менә шулай атап буламы, чөнки бүгенге көндә татар эстрадасында бик аз җырлаучылар күп, җырлый белүчеләр аз. Хәмдин апаның цитатасы име. Менә шундый мақсат куймадыгызмы сез? Дәвамчы табу. Миңа қалса, Әлфия апа бит ол ауыл қызы. Міне ойлап қарағыз. Ауылдан келіп, нинди биіклікке мініп, бүтін татар дүниясы ғана түгіл. Аны репертуарына қарағанда, анда мынандай багаж. Жырлай білеуші жыршыға рәқәттеніп, шундан алып, үйреніп,
ничек итеп җырларга икәнен. Миңа калса, максаты шул ук. Менә мин сәгать җитәкче буларак Җырханбию ансамблен миңа шунда табарга йолдызларны. Шул фестивальләрдә, конкурсларда. Сават Закич бик матур итеп әйтте. Никат етсән дә, этмәсән дә, үзе өстенә эшли икән, җырчымы, биючымы, артист буларак. Шул вакытта гына нидер бик дәрәҗәләргә менеп була. Үзен эшләмәсәм бит аны бер кашан да итеп тертеп булмый. Сәхнә бит ул матурлыкны ярата, чисталыкны ярата. Аннан соң сәхнә ул тамаша залына гына матур. Сен артына кірмәгез, арты бик кемсез. Алдан гына карагыз. Все будет нормально. Дөрес, я абсолютно согласна с вами. Это на самом деле так, как говорил Муслим Магомаев, и создатель, он говорил, что бездари, они сами найдут себе путь, а талантам нужно помочь. Вот. Это говорил Муслим Магомаев, и моя мама, например, всегда с этим соглашалась. Йолдыз болсаң, йолдыз бол. Болмасаң, сілкініп жүрме, аның сөзі. Ең қорқынышы, егетлер, қыздар, татарша жырлар өзгере, татар мұңы өзгере. Шуны тырыша өзгертәбіз. Өзіміз оқшалар төлеп өзгертәбіз. Яшьләр шуңа тик шуңа қармаққа тиз делегелер. Чөнки мұң Әлфия апайдағы сымақ мұң, Илһам апайдағы сымақ мұң, ол я бар, я юк. Менә болғаннары, менә бит философка кереп бит, ул ничек кенә җырларга кушсаң, шулай җырлыйлар. Әллә нинди стильдә, юк, ул халыкчан җырлый. Менә безгә шушы стиль кирәк. Безнең теге байлыгыбыз дигән бер сәнгатьтә байлыгыбызның берсе без татар моңы, татар җырлар өчен татарлык турыга кирәк. Бер кем җырлый алмый. Менә шушыны саклау иң беренче мөһим мәсьәлә шул дип уйлыйм мин. Үзебезнең кыйбалдан, шу үзебезнең реалистан чыкмаска. Чөнки әллән тишиннәр бар, булсыннар. Һәркем үзенекен эшләргә тиеш. Хәзер моң түгел, кеше үзгәрде. Хәзер ир дигәнең хатын, хатын дигәне ир, монда хәзер ансыбызның эшебез түгел. Ну, үзебезнең моңны саклап карау кирәк, чөнки бала чагалар, яшьләр бераз теге чит телдән карап, теге bilmem indi o tatар җырындагы әдәплелек, моң, андагы кием соответствующий. Менә шушы бер татарлыкны саклап калу, егетләр шу сәнгатьтә и театрда инде. Менә тел дибез, тел өчен сугышабыз, талашабыз, тел өчен сугышырга ярамый. Тел өчен саклансын өчен просто сөйләшергә кирәк. Шулай булса, өйдә хотя бы, өйдә сөйләшсәк, дәвам итә тел. Аның төп максаты шул инде. Әлфия апа, сез дөрес әйттегез, яшь егет, молодец. Әлфия апа не нуждается в рекламе. Әлфия апа, есть Әлфия апа. Менә татар җыры, нәрсә ул татар җыры дип торсаң инде, ул Әлфия апа, Илһам апа. Менә философ дәвам итүчеләрбез бар, Аллаһка шөкер. Калганнан берсе килә, берсе китә, ул стиль үзгәреп тора, фундамент ул берәүгә барга тиеш. Алар салган фундамент. Төп асылы шундадыр дип уйлыйм мин. Сау Закич, сез татар җырының нигезе дип әйттегез. Шул ук вакытта, мәсәлән, Зифа Басыйровалар шыры белән бит чагыштырсак, Әлфия залын үзгәреш. Мин җавап бирәм үз шырым өчен. Зифа Басыйрова сине күрмәдем, мин дә күрмәдем. Шуңа күрә без аны нимеем права сүрдәйт. Мин Әлфия апа белән бергә яшәдем, эшләдем, Илһам апа белән бергә. Мин аларны кем икән беләм, мин хәтта алардан соң тигә кымына алмыйм. Мин күргән әйбергә, күрмәгән әйбергә бәя бирә алмыйм. Мин җавап бирәм үз шырым өчен. Менә безнең шыр өчен, к сожалению, пока аларга теге чагыштыручы тиңләүче кеше юк. Булырга тиеш. Мондый стильдә менә шу күпме безгә тырышалар безне. Менә шушыларга ияреп китсәк, без дә ияреп китсәк. Моң бетәчәк. Аны кире кайтару белмәйм. Әйтәм, кеше үзгәрә, моң гына түгел, кеше. Бармы сорау? Гадилнең нәрсә? Мин гел шакката, мин нишәп
Утыралар саналарды. Ала шулай, ғұмырғы шул бұлдарлар. Мінде аптыры, нәрсе келгендерді да білмеймін. Шул мені, ол исемін шық сен егет? Ғаділ. Сен мында постоянно юрейін деймін, хотя бір кіші бір ғадіс сөйлеші. Молодец. Я, Рыма, пояснение я все-таки дам, не совсем, наверное, правильно я выразился, по посещению, по ковидному. Если 50% заполняемости зала, то QR-коды на входе требовать не будут. QR-коды на входе будут требовать в том случае, если заполняемость зала будет 70% от общего объема. И в этом случае должны быть привиты все участники мероприятия, и зрители, и артисты. Вот, то есть два варианта на данный момент, на сегодняшний день действуют. Это варианты определяют организаторы или, вот, например, человек купил билет, пришел с QR-кодом, и без QR-кода, например, пришел, его могут не пустить или пустят, или как, вот это. На наш концерт пустят тоже. На наш концерт. Микрофон говорите, пожалуйста. От имени административной группы нужно сказать, что... Другой микрофон включить, пожалуйста. От имени административной группы нужно сказать, что мы ожидаем менее 500 зрителей. Было принято такое решение. Соответственно, менее 500 зрителей – это менее 50% зала. Соответственно, от зрителей никакие QR-коды не требуются. Вход, что называется, свободный для всех. Но опять-таки масочный режим, да, термометрия, это все, санитайзеры, все будет соблюдаться, конечно. Например, там я имею районlarda решение принимает глава района. Концертларына уздыргандамы? Но ответственность на себя берет организатор. Если мы на біздің районда бірәр ниндей мәдәни йортта булса, шулай бит ниндидер нарушениялар, конечно, да, глава жауап берешек. Штраф бит килә учреждениега беренчедән. Ниндейдер концерт болған вакытта халыкка ул тамашачыларга алдан игълан ителәчәк. Монда QR-кодлы яки QR-кодсыз дип менә ничектер игълан ителәчәк бу. Игълан ителәчәк, әйе. Чөнки ниндидер пометка булырга тиеш шуның өчен. Менә бу безнең нигълан. Без әле буталып бетердек. Ишмәтән, самом деле менә бу безнең беренче ни булачак бу. Нәрсә буласың, кемнең киләсен, кемнең китәсен, кемнең үпкәләп кайтып китәсе, кемдер вифари, менә шушы күрсәтәйин 23-нче егетләр. Бу безнең беренче экспериментальный ни була бу. Шусы да Әлфия апагаларга. Ничесең дә менә шулай торгач. Көн сайын ситуация үзгәрә, сак булырга кирәк барыбызга да. Мин башта соравын бирә алмыйча калдым бит. Әлфия апа бит инде ул йөрәге белән җырлаган шәхес, күңеле белән җырлаган шәхес, ул бүгенге җырчылар кебек каядыр нәрсәдер ишетеп, шуңа тагын бер сүзне чипелтәтеп кушып куеп кына җырлаган кеше түгел име. Аның җырларыннан тыш матур фикерләре бар иде. Ул бик телгә оста шәхес иде бит инде. Менә Зөлфия ханым, сезгә микән бу, Сават Закевич, сезгә микән бу сорау? Сез Әлфия апаны белгән кешеләр буларак, менә бүгенге көндәге вазгыятны күреп, шушы ковид заманнарын күреп, бүгенге кытышкыч авырлыкны күреп, нәрсә әйткән булыр икән ул? Менә бер бик шәп бер шигырь бар. Табыгыз да укыгыз әле сезне. Языгыз. Равит Минуллин мәрхүм язып калдырган. Равит табы бит бик теге ничек дип әйтим икән. Җитдидә күбрәк шаян дип уйлыйм мин аны. Күбрәк шаян шагыйрь ул язган. Шу табыгыз әле. Их дигән Тукай, син үлеңдә котылдың дигән. Казын телнең ничек икән, ничек кайтып тагын бер таңласаң, тагын бер тапкыр үләрең дигән. Шуны тема Тукай турында. Шуңа менә шушы әйтейин, менә бу җаваптыр дип уйлыйм. Минемчә, мин нәрсә әйтәсем килә. Әни бик кайгырыр иде, конечно. Ул шундый иде бит инде. Бер шулай иде. Аннары Салаватка барып, җыгылып шунда, Салават, улым нишләргә инде дип шулай итеп килер иде. Ул синең яныңа киңәш артыннан. Бик инде... Әлфия апаның бер ягы бар. Ана Зөлфия белән инде.
bir tapkırda gıybet süremez. Bir tapkırda. Bir kişinin tekşirmeyi, bir kişiye beye vermeyi, ne bitin gıybet süre şabit neresi kalkı? Şulay mı? Ene bit. Kitanan. Diyor tara. Mene şul, mene şunlik şul, naşarlıklı maktamıydı, hurramıydı. Şunlik şeydi. Bu artist halkı için mene şunu, bunu bilmeyeyim. Elfiye bana şuldaki yetimliğe, üzerine özü ışanışı, edrakkına tege nişikti betmeyken. Oluyor, tege neytügül, şaklaşarsız etmedim. Biz dünyada neydiler, bizim avulda otakay degen bir söz var, nese degen söz bağlanır indi tege etler irdevka deyip, usal. Hamdüle bitinde lüvey irini uruna koyadıran kişi. Elfiyata yumuşak kına, tanış kına, bastın kına. Şın Tatar hatını Elfiyata, Tatar yaşısı. Diplomat. Diplomat da, diplomat. Ahmet İlgir misin? Hayırlı günler. Şahri Kazan, Elvira Şakirova. Siz Elfiye Avzalova turunda devamçıları bulaşak, bar көріне деп айттыңыз. Сауат Закиевич, siz яшьләр белән күп эшлисез бит инде. Ел сайын концертларыгызда яшьләр катнаша. Быел да талантлы яшьләр булды. Исемләп әйтә аласызмы? Менә шул конкретно шул җырчы Әлфия Авзалованың дәвамчысы булырга мөмкин дип. Yok, benim bir kızda ümitim var idi. Balakay yartığına kursu okup kaldı. Tavuşunu aytan bit. Xaday birsin birse birsin bilmey. İkisi de bulsa ol bilmeyeyim indi. Ol bir çirek anday bir. Ana aytan bir kızda ümitim var idi. Balakayım bir kursa bitir almadı. Andıktaki tilege bulmayan kişini tilep okutup tilep jarladı bulmuyor. Artist ul sanat, ul выживание. Anda aytamış anısızdan ortuna kırmağız, oldan ona qarağız indi. Oldan matrol. Bir bulmuyor. Talantı olsa işi kilmeyi, anantığı bulmağına nihayet. Ben özümün okuşum İnci Şaymurzi'nin şu stilde takdim edeyim. Menesin Elfiye Panayır'ın. Sizde biraz akşaman, открытый звук anlarda kadar jarını yaratıp jarlay başladı, yaratıp. Kimdir yalvarak jarlay, kimdir nişikti bettim eken, teynağırak, kimdir koysunağırak artıkta kılan taşlı. Bana şu stilde, ben İnci'nin biraz terbiyeliyim indi. İnci Şaymurzi'nin şu stil var. Nişi geldi isim unuttum. Tugel barda kızı. Şulpan ince Elfiye pastilinde yazıcılar. Открытый звук, şimdi Tatarça tembr. Andiler halbuki silah şu. Tege eğer de mikrofon bulmasa bana bu zamanda aların tavuşları 3 metrela gitmiyor. Alar tavuşsuzlar. Kökürek tavuşu olurga diyiş neydi. Men gelsakın aytım. Bana Tatar tembr ol. Elfiye Avzalova, Hamda Timirgaliyeva, Xaniye Farxi, bana şu stil. Tatar tembr. Men upkresatsım kelmey klasik yaşlarında çünkü onlar şunu tavuşan tuğanlar iken elbette alar indi stratejik jeçe bula almaylar. İkisi yügenir. Men elbette üzümlüküne sanlıyım, üzümlüküne hesaplıyım. Ben hem başkalarını hırmet ettim. Bu bittiğinde klasik jir konkursu değil. Ben de barmayım da, tağılmayayım da. Çünkü o miniki değil. O benim de beni sağlamayayım. Bana bizimizin Tatar istirahatı oldu. Tatar kim var? Bana şu oldu. Vasilova. Nefise Vasilova. Что син? Zəlile sizin bu yıl konsert. Zəlile bana ders ettiğiniz Rozile. Ну, öyle özün tügül isiminde tabi vermeye özüne özü. Bana kişi
Bizde bir şöyle, başta bizde sahneye çıkmagan, ul uzun psevdonimizdi, kim izlemiyor psevdonimizdi. Ul uli psevdonimini kişi tedi uluyor. Bana bu balada indi ola tege ciddi kurasını kurgan indi. Indi уже проблемаларға белгілі болған бала. Но білмеймін, мен егер де мүмкіншілігім болса, мен шошындай балаларны хакимат тарафынан неге аларым на попечительство. Мені ошатып, ішетіп, киіндіріп, мені сен татар шағына жырла, мені шундай татар тауышы бола ол деп ал барырым. Бізде бит нешік деп етем саңғат на выживание. Мені ол балда бар. Бар, мен шоңға тақдим еттім. Мен тақдим еттім ғұмырымда бір тапар әрсім зафына. Илхам Абриков бір тақ айттық. Тыңына қаза мына бұл жігітні. Мына бұл жігіт жерші болашақ. Мында бұл шап жерші деп әрсім зафына, Райс Фасиховна тақдим еттім мен. Мына үшінші қыз, мына үшінші қыз. Алар үші сізден ұшарды ол. Прекрасны тауышлар өзлерінен тұра. Мен ярдам етмейлер, мені қысалар, мені дұрыс түгіл. Ансыда бар, конечно, етемеш. Мұнда бүлінесі әйбір бүлінген, әрбір этажерканың өзершісі бар, әр бәйрәмнің өзершісі бар. Ол бүлінген, заман ашылай тақдим ете. Система ғайландыра шоша әйбіріне. Әлік болған бет, әлік ғади, әлік болған филармония, сені қоя жейбәрілер, шында кетесің. Шоңқырафия паңда ғаты бары, зағылпаты бересің, көбеттеріп, алып қоя. Рахмат, алып қоя. Но командировщи бермесең, командировщи, естім ол. Аңа 10 мың керек ме, но командировщи олмаса, сен дұшман. И әкіріңіне, сен ада бермеді ме? Анда бит енді, мен ұшылай тырышам енді, ертен кеш ғабетті ошатсындар, артысында ешатсындар. Мені қорамағыз, мен өзім қорайым. Любой ештрайшы қайтам. Қорағыз біздің командана. Шол қай уақытта енді, гос обеспечение ба бетіне. Ал уақытта бермегенмендір енді бәлкі. Ей, аңа өп кәләуі, шүгені қуандасын ген, ол жырлап қайтауын, 100 концерт беріп. Ол заштыр командировочный яшаған енді ол. Суточный. Аны бермесең, сен дұшман. Қазір енді, өзіңіз білесіз, жыршыға өзі шыққаншы, анымдегі продажысы шыға, жыршы өзі білмейші жырды қала. Мені матур сұрау білдіңіз, ол балаға, мен сізде көзеттіңіз, yazığız ula turunda. Yazarken işte mini tanrılarken, kara minimarttan küzetelerken diyen fikir kolarga tiyiş. No o kıyhadır bine rahatırını da. No benim fikrim şey bilmeyeyim. Bine rahatın o klasik yönelişte bu bala estrada. Şuna göre işlepine okutup деген шектеледі деген дұрыс етіп бірсін-бірсі оңлап. Сіз аны міне биыл ғана шығардыңыз сахнаға. Келесі жылда ол енді қатнашмай жаңалар бола ма? Келесі жылға егер де сахнаға шығарлық болса, шығарасың енді болмағаны шығарып болмай. Дальше аның үшін мен жырлай алмаймын, мен ішлей алмаймын. Венера айтқан аңа молодец, міне сауат абында ішлеп қарады, тата сенің стильде бұл. O sana bir küp kengişler verir deyip ansan Venera etkenliğine. Ders okutuyun diye. Bilmeyeyim. Sen bu kadar tüymesinler temberine. Nasıl oldu istrada? İstrada bir tül bulunduğu şişekler. Ramaşka var, tigeneği var anın, sırganağı var, mileşi var. Her kişi şoytu o istrada. Klasikadan kuyulgan. Это классический голос. İki gene bölüne. Мужской и женский. Sebep kalğana в основном bir stil. İstrada bulunduğu şeşek. Her birisi matur. İsleri başka, tüsleri başka. Ben şu bir gatıyız. Ben şunu saklara gerek. Rahmet. Zülfiye Hanım, siz de aytasınız kelgen? Мен айтасым келген еді Розилия турында бір генә сөз. Розилия Бадретдинова безнең беренче халыкара фестивалендә катнашты һәм лауреат дигән исем алды. Менә 3 ел элек, шулай бит?
Шуны гына әйтәсем килгән. Тагын шәп тавыш бар. Ул, конечно, зря китте, дигән зур сахнадан. Прокофьев, тембр. Мин беренче тапкыр Прокофьевны ишеткәч әйтәм, все, есть замена, дип уйлаган идем. Менә китте, телевидение шиблы эшли, әгәр баягы үзендә тора бит инде. Уйлагандыр инде бит, ул кеше, семьясы бар, гаиләсе бар. Нишап җырчы иде. Солистка иде. Рахмәт, безнең вакытыбыз тәмамланып килә, соңгы сорау. Соңгы сорау. Әлфия апага бик кагылмый дисәм дә дөрес булмас. Җан исәп турында сорау бирәсе минеме? Нишләп Әлфия апага кагыла? Әлфия апа ул йөрәге, тәне белән татар өчен янып йөргән кеше. Бүген менә безнең хәя җан исәп башлана бит инде. Салават Закиевич, менә Зөлфия ханым, сез ничек уйлыйсыз менә җан исәптән нәрсәләр көтәргә? Шушы зур бөтен Россия күләмендәге чара алдыннан татар халкына нәрсә әйтер идегез? Мен bu sözünü 12 yıl ele gittim. Hazır indi biraz gana ikinci fikir 12 yıl elik bir aktif işlep kara gerek idi. Tatar bitul ne? Narod eksperimentalni. Qaysi milletga jetmey şunu yazıp koyarlar bizde. Qaysi milletga son jetmey. Şuna göre bunda indi bunda birinchidan her kişi öz ailesi için cevap beradi iş. Mana men balalarim için hem onuqlar için cevap berem. Bunda mana men Rusça naşar bilgən içindən maqtanam. Çünki men tatar, men nechik 100%-qa bergan tishimdan men bilmayman, men urus tugul. Men o'z tilimni bilaman, o'z tilimni yaratam, aning uchun ishlayman, u xalq uchun, u xalq meni yashata, u meni oshata. Shunga ko'ra men o'z yaratimda albatta men o'zimning kim ekanini bilaman. Sen kim deb onatasi kishilar bek ko'p. Bilmayman endi bu yengil bo'lmayacaq. Kişini sen pожалуйста yazdığın tatar bulup debate ol andığı dereceye жеткәч biz вообще kimsin? Ben özü gailem için Fethrettin Sar gailesiz cevap verem. Her kişi öz gailesi, öz ruhu için cevap verir. Ничек әйтем инде? Менә татар телен турында сүз баргач бер генә сүз әйтәсем килә. Безнең гаилә, Әлфия Авзалованың гаиләсендә гел татарча гына сөйләшә идек. Мен 7 яшькә хәтле бөтенләй бер сүз дә белми идем. Киноларга җөргәндә, апам белән индийский киноларны караганда, нәрсә дип әйтте, тәрҗемә эшлә инде, миңа әйт инде дип, кит әле тукта, тыңлыйм инде ди. Аннары кино биткәч сорагач, мин оныттым инде дип әйтә иде. Шуңа күрә аннары теге чит илгә барып, ирем белән, гаиләм белән китеп, бик күп аралашырга туры килде чит ил кешеләр белән. Балалар мәктәптә иде көн буе, кич кенә күрешә идек, 2-3 сүз әйтә идек тизрәк балаларны яткызырга, нитергә. Менә шушы практика дигән әйбер китте. Әни белән инде гел теге гади сүзләр әнием хәлләрең ничек, нормально, ярый, нормально, давление менә тегенди мондай, шул теге сәламәтлек турында гел соравым бар иде әнигә. Шуңа күрә кызганычка каршы мин хәзер өйрәнергә тырышам татарча кире. Үземнең даже теге аныкларым белән дә сөйләшәм, тырышам татарча. Җырларга, нитергә дигәндә менә шулай сакларга тырышабыз. Әнинең туган телен дәвам итәргә, минем туган телемне, балаларының. Әлфия апаның bir aforizmi bilan tavakkulik tablayında aytdim bit g'aybat söylemiyor deyip. Mana shu turda Әлфия апаның bir qisqa g'ana
Әлфия ападан сұрайлар екен. Әлфия апа, ишеттің ме? Жоқ, арты білен тұрадырын деп еді. Көрдіңі деп сұрамай, ишеттің ме дейш? Жоқ, арты білен тұрадырын. Рахмет, барыңызға да. Рахмет, матбуғат конференциясы тәмамдаймыз.